Сабантуй уртасына чакырабыз Гайнетдинов Ришат, Минзәлә хәзрәт, Уляшев Вадим, Чаллы. Берсе 100 кило, берсе 135 кило. Ике баһадирны Сабантуйның иң көчле ир-атны билгеләр өчен карагыз менә. Уляшев кызыл футболкадан тамашачылар игътибарына. Кызыл сөлге белән Уляшев күп мәртәбә Татарстан, Россия ярышларында призлы урынны калган. Быел республика турниры Муса Җәлил турнирында икенче урында мастер спорта татарча көрәш буенча. Яшел сөлге белән Гайнетдинов Ришат. Бу безнең үзебезнең районның легендасы. Күп мәртәбә Татарстан чемпионы, Россиянең берничә тапкыр чемпионы, спорт мастеры. Алкышлыйбыз! Алкышлар ике көрәшчегә дә, икесе дә. Икесе дә көчле, но безгә барыбер икесенең берсен билгеләргә туры килә. Свисток белән көрәшәбез. Тайга. Бөтен нәрсә свисток белән генә. Игътибар, балаларны җибәрмәгез якын. Икесен бергә кушкач, 250 кило. 250 свежий мускуллар монда. Моның ише батырлар Сабан туйда көрәшү үзе бер дәрәҗә инде ул. Әле һәрбер авылга моның ише батырлар килеп көрәшми. Шуңа күрә теге һәрбер адымны, һәрбер действиене болар берсенекен берсе тикшереп, кем ялгыша, шул җиңелә. Кем көчлерәк икәнен дә белеп булмаячак. Шуңа күрә бер ялгышлык монда бөтен нәрсәне решать итәргә может. Ике минут бәйләмичә көрәшәләр, ике минуттан соң күп очко булса да бәйлибез. Чиста җиңү өчен или ике лопаткага салырга кирәк, или 5 очко аерма булырга тиеш. Шуңа күрә игътибар белән карап торабыз. 4 минут үтүгә кайсысында очко күбрәк, шуңа җиңү бирәбез. Әгәр дә очколар тигез булса, кайсында техник действие кулланылган, өстенлек шунда була. Җегетләр аны барсын да беләләр. Бәйләгәнче берәү дә монда беренче действие ясамый. Әлегә исәп ачылмады. Нульгә нуль. Бер минутта 40 секунд көрәштеләр. Игътибар белән карап торыгыз. Юклар малайларны, җегетләрне болар тоталар да сугалар. Менә бүген дә каршы торып карадылар. До первой технического приема. Кем беренче техник алым куллана, шуңа җиңү бирәбез. Так, әйдәгез, егетләр, караңгы төшеп килә. Раз, два, три. Беренче балга хәтле көрәштерәбез. Кем беренче бал ала, шул җиңә. Равил. Көрәшәбез. Лампочкаларны монда якырт әле. Барысын да аскарак төшер әле. Китә китә. Төшер, төшер, төшер барысын да. Әлегә исәп 2-гә 2. Кайсы кисәтү ала, шунсы өченче кисәтү белән чиста җиңелү дә алырга мөмкин. Әйдәгез. Карамый. Минем бер җыр бар. Гади генә түгел, минем сөйгән ярым. Беләсезме? Язмыш дигәннәр дип атала. Бу инде Көрәшәбез, көрәшәбез. җырны җырлыйсы килә һәм барыгызны да, Сабан туйның абсолют батырын билгеләргә кирәк. барыгызны да аннары Белый танецка чакырасы килә. Батыр Кем бал ала, шул җиңә. Кем аркасына җыгыла, шул җиңелә. Әйдәгез, аннары концерт башлана, дискотека. Судья! Судья! Нәрсә анда? Судья! Берни дә юк монда. Бал кайсысына бал? Көрәшне дәвам итәбез. Яра, мин пока... Күтәрергә кирәк башта. Аяклар ычкынсын. Мин сезгә берәр нинди классика музыка уйныйм алайса. Ладно? Так, әле. Егетләр, әйдәгез. Сезнең өчен шундый матур музыка уйнадым. Башагыз! Гайнетдинов Ринат бер балл! Һәм ул безнең Сабантуйның абсолют батыры булып кала! Ура! Менә шулай иттереп, алкышлыйбыз! Билалов Айнур Коноваловка дүртенче урын! Сафин Ленар Тулбай авылына өченче урын! Сабан туйныкы менә килеп чыкты Коноваловкада өченче урын, дүртенче урын Билалов. Айнур. Уляшев Вадим 40 минут көрәшкәннән соң бер балл белән оттырды. Шуңа күрә икенче урында гына калды. Уляшев Вадим. Безнең тәкә каясы? Әллә молодежь суеп ташлады? 42 яшь Вадимга. Тәкә монда ди, абый. Тәкә монда. Бу абсолют инде беренче урын. Абсолют. Абсолют. Абсолют батыр булып калды. Безнең Сабан туебызда Гайнетдинов Ришат. Гайнетдинов Ришат. Чип чиста итеп бер баллык бросок ясады. 40 минут көрәшкәннән соң. Тукта, мин бит бүләкне бирмәдем, миннән 5000 акча. 5000 акча.